Барызга да сәлам. Бүген без сезнең белән натураль саннарны кушарга һәм алырга өйрәнәчәкбез. Үткән дәрестә без натураль саннар төшенчәсе белән таныштык. Саннарны ничек язарга һәм укырга икәнлеген сөйләштек. Моның өчен санны өчәр цифр итеп классларга бүләргә кирәклеген әйтеп уздык. Иң кечкенә класс берәмлекләр, аннары меңнәр, аннары миллионнар, миллиардлар һәм башкалар китә. Класстагы 3 цифр разрядлар дип атала. Алар уңнан сулга таба берәмлекләр, дистәләр һәм йөзләр дип исемләнә. Әлеге белемнәр безгә бүген дә кирәк булачак. Иң кечкенә саннарны сез күптәннән куша беләсез. Баштан сез цифрларны кушарга өйрәндегез. 2 + 2 килеп чыга 4, 3 + 5 тигез була 8. Кайбер очракларда цифрларны кушу нәтиҗәсендә 2 урынлы саннарда чыгарга мөмкин икәнлеген беләсез. 4 + 6 10-га тигез була, 5 + 7 тигез була 12, 9 кушам 9 тигез була 18. Әлеге күренешкә разрядлар төшенчәсеннән чыгып карасак, түбәндәгене әйтергә мөмкин. Цифрларны кушканда 2 урынлы сан чыга икән, без килеп чыккан сумманың соңгы цифрын туры килүче разрядка язабыз, ә артык калган берәмлекне киләсе разрядка күчерәбез. Бу күренеш зуррак саннарны кушканда да күзәтелергә мөмкин. 2 мисал карап китик. 13-кә 25-не кушыйк. Әлеге саннарда нибары бершәр класс, берәмлекләр классы, разрядлары исә берәмлекләр һәм дистәләр. Ягъни беренче санда 1 дистә һәм 3 берәмлек, икенчесендә 2 дистә һәм 5 берәмлек бар. Разрядлар аерым булгач, әлбәттә аларның аерым кушасы да килә. Әйдәгез шулай эшлик тә. 1 + 2 тигез була 3, 3 + 5 тигез була 8. Нәтиҗәдә 3 дистә һәм 8 берәмлек, ягъни 38 саны килеп чыкты. Бу мисалның дөрес җавабы була да инде. Ә хәзер 13-кә 29-ны кушыйк. Узган мисалдагы кебек, безнең беренче санда 1 дистә һәм 3 берәмлек, ә икенчесендә исә 2 дистә һәм 9 берәмлек бар. Кабат разрядларны аерым кушыйк. 1 + 2 тигез була 3, 3 кушам 9 тигез була 12. Димәк, 3 дистә һәм 12 берәмлек чыга. Ләкин җавапка бу саннарны язып булмый бит, чөнки бу 2 саннарны кушып, без берничек тә 312-не барлыкка китерә алмыйбыз. Эш нидә соң? Эш нәкъ менә без әйтеп киткән разрядлар күчүдә. 3-кә 9-ны кушкач, безнең 2 урынлы сан килеп чыкты. Димәк, берәмлекләр разрядында 2-не калдырып, артык калган берәмлекне киләсе разрядка күчерергә кирәк, чөнки безнең яңа дистә 10 берәмлек барлыкка килде. Шулай итеп берәмлекләр 2, ә дистәләр 4 булачак. Ягъни бу мисалның дөрес җавабы 42. Карап киткән мисалларга нәтиҗә ясыйк. Саннарны кушканда без һәрбер разрядларны пар-пар аерым кушабыз. Цифрлар суммасы 9-дан артмый икән, без шул ук результатны туры килүче разрядка язабыз һәм алга барабыз. Әгәр дә цифрлар суммасы 12 яннан зуррак икән, без бу сумманың соңгы цифрын туры килүче разрядка язабыз, ә артык 1 дистәне киләсе разрядка күчерәбез һәм алдагы разрядларны кушканда исәпкә алабыз. Хәзер әйдәгез бу кагыйдәгә таянып, зуррак саннарны кушып карыйк. 8463-кә 5475-не кушып карыйк. Саннарны разрядлар туры килер итеп, берсе астына икенчесен язабыз. Иң кечкенә разрядлардан башлыйбыз. 3 + 5 килеп чыга 8. Бу уннан кечерәк, димәк, 8-не язабыз һәм алга күчәбез. Алга таба 6 + 7 тигез була 13. Бу уннан зуррак, димәк, разрядка 3-не язабыз, ә 1-не, ягъни яңа дистәне киләсе разрядка күчерәбез. Гадәттә бу очракта 1-не онытмас өчен киләсе разряд өстенә язалар. Кыскалык өчен бер күңелдә дип тә әйтәләр. Киләсе разрядларны кушыйк. 4 + 4 килеп чыга 8. Күңелдәге 1-не дә исәпкә алырга кирәк. Аны да кушабыз. 9 килеп чыга. 9-ны шул ук разрядка язабыз. Ниһаять, соңгы разрядларны кушабыз. 8 + 5 килеп чыга 13. Кабат уннан зуррак, димәк 3-не язабыз. Бер күңелдә. Ләкин бүтән разрядлар булмаганга күрә, 1-лене 3-ле алдына язабыз. Җавап 13938. Тагын бер мисал. 6359-га 274-не кушыйк.
Саннарны разрядлар туры килергә итеп, берсе астына икенчесен язабыз. Иң кечкенә разрядлардан башлыйбыз. 9 плюс 4 килеп чыга 13, уннан зурак, димәк, 3-не язабыз бер күңелдә. Киләсе разрядлар 5 плюс 7 тигез була 12, кабат уннан зурак, ләкин безгә әле күңелдәге берне дә исәпкә алырга кирәк. 12 плюс 1 килеп чыга 13, хәзер инде 3-не язабыз, бер кабат күңелдә кала. Алга таба 3 плюс 2 тигез була 5, күңелдәге берне дә исәпкә алабыз, килеп чыга 6, 6-ны язабыз. Соңгы разрядларда 6 гына тора, ул шул килеш кала. Нәтиҗәдә җавап 6633. Киләсе мисалны үзегез чишеп карагыз. Дөрес җавап 8252. Натураль саннарны кушуны карадык, хәзер алуга күчәбез. Әлеге операция кушуга капма-каршы булганга күрә, эш тәртибе дә капма-каршы булачак. Саннарны алу өчен без аларны шулай разрядлар туры килергә итеп, берсе астына икенчесен язабыз. Һәрбер пар разрядларда берсеннән икенчесен саннарны алып карыйбыз. Мөмкин икән, нәтиҗәне шул ук разрядка туры килергә итеп язабыз. Мәсәлән, 5274-тән 2051-не алдык. 4 минус 1 тигез була 3, 7 минус 5 тигез була 2, 2-дән 0-ны алгач 2 килеп чыга, һәм инде 5 минус 2 тигез була 3. Нәтиҗәдә җавап 3223 килеп чыга. Ләкин кайбер очракларда разрядлардагы цифрларны турыдан-туры алып булмый, чөнки өстәге сан астагысыннан кечерәк. Нишләргә дигән сорау барлыкка килә. Нәкъ менә биредә безгә алуның кушуга капма-каршы операция икәнлеген искә төшерергә кирәк. Разрядларны кушканда 2 урынлы сан чыкса, без артык калган дистәне күңелдә калдырып, киләсе разрядларга күчерә идек. Хәзер исә киресенчә, разрядlardагы санны алып булмаса, алдагы разрядтан кирәк булган берне без алып торабыз, һәм аның разрядын киметәбез. Мәсәлән, 2-дән 5-не алып булмый, ләкин 12-дән 5-не алсак, 7 килеп чыга. Шуңа күрә 12-дән 5-не алуны берәмлекләргә нәкъ менә шул разрядны алып тору дип күзалларга мөмкин. Мисал карап китик. 2143-тән 326-ны алырга кирәк. Саннарны разрядлар туры килергә итеп, берсе астына икенчесен язабыз. Иң кечкенә разрядлардан башлыйбыз. 3 һәм 6. Берсеннән икенчесен алып булмый, димәк, алдагы разрядтан берне алып торабыз. Гадәттә, онытмас өчен язу тамыны нукта белән билгелиләр. Берне алгач, 13-тән 6-ны алырга кирәк. 7 килеп чыга, шуны язабыз. Алга таба 4 белән 2 тора, ләкин безгә алынган дистәне исәпкә алырга кирәк. Шуңа күрә чынбарлыкта 3 белән 2 кала, аларны алгач 1 килеп чыга, шуны язабыз. Киләсе разрядларда 1 һәм 3 тора, кабат алуны башкарып булмый, димәк, алдагы разрядка мөрәҗәгать итәбез, нуктаны куеп торыйк. Берне алабыз һәм шулай итеп 11-дән 3-не алырга туры килә, 8 килеп чыга, шуны язабыз. Соңгы разрядта 2 генә тора, берне алып торуны исәпкә алсак, 1 генә кала. Шуны күчереп язабыз. Җавап 1817. Хәзерге мисал кызыграк булачак. 3000-нән 567-не алыйк. Гадәттәгечә иң кечкенә разрядлардан башлыйк. 0 белән 7. 0-дан 7-не алып булмый, димәк, алдагы разрядка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Ләкин анда да 0 тора. Димәк, аңардан алып булмый. Шулай итеп, аңнан алдагысында карарга кирәк. Ансы да 0-га тигез. Бары тик иң зур разряд 3 0-га тигез түгел. Шуңа күрә җитмәгән дистәне нәкъ менә әлеге разрядтан алырга кирәк. Һәм анда 2 калачак. Аннан соң торучы разряд 0-дан 10-га әверелә, ләкин моның белән генә туктап булмый, чөнки кече разрядта һаман 0 тора. Шулай булгач, 10-га әверелгән әлеге разрядтан кабат 1-не алырга кирәк, ул 9 булачак, аннан соңгысы инде 10-га тигез була. Моннан соң кабат яңа барлыкка килгән 10-нан 1-не алабыз һәм 9 ясыйбыз. Шулай итеп кирәкле бер дистә соңгы разрядка әйләгә. Хәзер инде алуны башкарырга мөмкин. 10 минус 7 тигез була 3, 3-не язабыз. Алга таба, өстәге разрядта 9 калды, 9 минус 6 тигез була 3,
3-не язабыз. Келесі разрядта шулай 9 қалғанын ұнытмайбыз. 9 минус 5 тегіз була 4, 4-не язабыз. Һәм инде соңғы разряд үзегенә килә, анда 2 қалды, шуңа күрә 2-не күчереп язабыз. Шулай итеп килеп чыккан җавап 2433. Соңгы мисалны кабат карап китик. Саннар алуның иң катлаулы очрагы 0 саны очраганы. Чөнки әгәр бер дистәне алып торырга кирәк икән, без 0-дан алып тора алмыйбыз һәм безгә алдагы разрядларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Берничә 0 рәттән икән, кайвакыт бу мисалдагы кебек иң алдагы разрядка да мөрәҗәгать итү булырга мөмкин. Аннары чиратлашып берәр дистәне күчереп, кечерәк разрядка кире кайтабыз һәм алуны башкарабыз. Моны яхшырак истә калдыру өчен тагын бер мисал чишик. 20502-дән 14987-не алдык. Гадәттәгечә кечерәк разрядлардан башлыйбыз. 2 һәм 7. Алып булмый, димәк, алдагы разрядка карыйбыз. Анда 0 тора. Шулай булгач, 0-га кадәресен карыйбыз. Биредә 5, 5-тән 1-не алырга мөмкин, 4 кала. 0-без 10-га әвереләчәк. Хәзер исә шул 10-нан 1-не алабыз һәм кечерәк разрядка куябыз. 10 урынына 9 кала, кечерәк разрядларда алуны башкарабыз. 12 минус 7 тигез була 5, 5-не язабыз. Алга таба күчәбез. Өстәге разрядта 10 урынына 9 калды, 9 минус 8 тигез була 1, 1-не язабыз. Киләсе разрядлар. 5 урынына искә төшерәм 4 калды, 4 белән 9 тора, алып булмый, димәк, кабат алдагы разрядтан алып торырга кирәк. Ләкин анда кабат 0. Шуңа күрә аннан соңгысында карыйбыз. Анда 2-ле. 2-не 1-гә алмаштырабыз, 0 урынына 10-не язабыз. Тагын бер кат дистәне бер разрядтан икенчесенә күчерик. 10 урынына 9 булачак, 4 урынына 14-не язабыз. 14 минус 9 тигез була 5, 5-не язабыз. Алга таба 9 белән 4 тора. Алабыз, 5 килеп чыга, шуны язабыз. Һәм ниһаять соңгы разрядка барып җиттек. Анда 2 урынына 1 калды, 1 минус 1 тигез була 0, ләкин санның башында 0-не язмасак та була. Нәтиҗәдә җавап 5515. Киләсе мисалны үзегез чишеп карагыз. Дөрес җавап 2428. Дәрескә нәтиҗә ясыйк. Бүген без сезнең белән натураль саннарны ничек кушарга һәм алырга икәнлеген сөйләштек. Саннарны кушканда без һәрбер пара разряд белән аерым эш итәбез. Кушканда цифрлар суммасы 10 яки аннан зуррак икән, без артып калган дистәне күңелдә калдырып, алдагы разрядларны кушканда исәпкә алабыз. Алу башкарганда беренче цифр икенчесеннән кечерәк икән, без кирәкле булган дистәне алдагы разрядлардан алып торабыз һәм алуны башкарабыз. Киләсе дәрестә исә без натураль саннарны тапкырларга өйрәнәчәкбез. Бүгенге дәресебез тәмам. Сау булыгыз.